Крамикә, йә әкрәмәл әкрәминә, вә йә әрхәмәр рахимин. Әмин. Әй, рәхмәтле, рәхимле бер Аллаһ Тәгаләм! Үзеңнең ризалыгыңны, пәйгамбәребезнең шәфәгатен өмет итеп укыган Коръән аятләребезне, укыганда булган хата кимчелекләребезне гафу кылган хәлдә, киң рәхмәтең белән үзең кабуллардан кылсаң иде. Үзең кабуллардан кылсаң иде, үзең кабуллардан кылсаң иде. Үзеңнең ризалыгыңны, пәйгамбәребезнең шәфәгатен өмет итеп укыган Коръән аятләребездә хасил булган әҗер-савапларны хаслап дога кылабыз. Шушы галәмгә рәхмәт өчен җибәрелмеш үзебезнең пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең рухларына иштереп рухларын шатландырсаң иде. Һәм дә аның әһле әүладларының рухларына иштереп рухларын шат итсәң иде. Һәм дә атабыз Адәм илә анабыз Хава разыяллаһу ганһаларның рухларына иштерсәң иде. Һәм дә атабыз Адәм галәйһиссәламнан алып, шушы көнгәчә җир йөзенә килеп киткән барча пәйгамбәрләребезнең, габидләребезнең, сахитләребезнең, мушайхларыбызның, барча табигый табииннарыбызның рухларына иштереп, рухларын шат итсәң иде. Үзеңнең ризалыгыңны пәйгамбәребезнең шәфәгатен өмет итеп укыган Коръән аятләребездә хасил булган әҗер-савапларны хаслап дога кылабыз. Бүгенге көндә үзеңнең хозурыңа күчкән шушы нигез хуҗасы булган Садырдин абзый улы Кыям абзыйның рухларына иштереп рухларын шат кылсаң иде. Садырдин абзый улы Кыям абыйның, Кыям абый Садырдин абзый улының рухларына иштереп рухларын шат кылсаң иде. Шушы нигез хуҗасы булган Бәдертдин абзый кызы Сәгъдәтбану апаның рухларына иштереп рухларын шат кылсаң иде. Сәгъдәтбану апа Бәдертдин абзый кызының, Бәдертдин абзый Сәгъдәтбану апаның рухларына иштереп, рухларын шат ит, гөнаһларын гафу ит, изгелекләрен кабул ит, хисапларын җиңел ит, каберләрен нурлы ит, ахыргы урыннарын җәннәтле итсәң иде. Хыям абый белән Сәгъдәтбану апаның вафат булган ир баласы Рөстәмнең рухларына иштерсәң иде. Килене Әминәнең Равил улы Русланның рухларына иштереп, рухларын шатландырсаң иде, илаһи Раббым. Садырдин абзый уллары Сәхаутдин абыйның, Гарәфетдин Гарәфетдин абзыйларының, Гөлҗиһан апаның рухларына иштерсәң иде. Бәдетдин абзый уллары Әсаф Әсәфдин абыйның, Әсәфдин абыйның улы Әлфитнең рухларына иштерсәң иде. Әсәфетдин Бәдертдин абзый улы Әмирҗан абыйның, аның җәмәгате Миннеруй апаның, Фирдания апаның рухларына ишеттерсәң иде, тагы кемнәр бар әле? Фирдания, Фирдания апаның яшьли вафат булган улы Тәлгатнең рухларына ишеттереп рухларын шат кылсаң иде, шулаймы? Фәүкатнең рухларына ишеттереп рухларын шат кылсаң иде, илаһи Раббым. Әлфит. Әлфит, Әлфит әттем. Суксу карьясына дәфен кылган Фәттах абзый улы Фәязның рухларына иштереп, рухларын шат ит, гөнаһларын гафу ит, изгелекләрен кабул ит, хисапларын җиңел итсәң иде. Черкен карьясына дәфен кылган Рәшит абзый улы Рафисның рухларына иштереп, рухларын шат кылсаң иде. Башка башкалар уңшы генә тәм. Әбине, әтине, Мәсруҗан әбине. Мәсруҗан әбине, әбинең, Бәдертдин абзыйларның рухларына иштереп, рухларын шатландырсаң иде. Укыган аятләребездә хасил булган әҗер савапларны хаслап дога кылабыз. Шушы нигездән, шушы нигез хуҗалары булган Кыям, Кыям абый белән Сәүдәтбану апаның балаларыннан, кыз балаларыннан, ир балаларыннан, Кияүләреннән, киленнәреннән, оныкларыннан өмет иткән, җиде буыннан алып 70 буынгача булган дөньядан иман белән үткән җәмигый әрвахларның да рухларын иештереп, рухларын шат кылсаң иде, илаһи Раббем. Кыямәт сәгатьләренә кадәр тыныч ятуларын үзең насыйп әйләсәң иде. Әмин, әмин, әмин. Әй, рәхмәтле, рәхимле бер Аллаһ Тәгаләм, үзебезнең дә Белеп һәм белми кылган, ачык һәм яшерен кылган, бәндәчелек белән кылган гөнаһларыбызны да гафу итсәң иде. Калган гомерләребезне, көн һәм төннәребезне гөнаһсыз үткәрергә, тәүбәле булып яшәргә үзең насыйп әйләсәң иде. Һәр барчабызга да. Әй, барча нәрсәне, хәтта күңелләребездәге фикерләребезне белеп һәм күреп торучы Раббем, кылган изгелекләребезне кабуллардан кылсаң иде. Калган гомерләребезне дә көчебез җиткән кадәр изгелектә, игелектә үткәрергә үзең насыйп әйләсәң иде. Шушы нигез хуҗаларына, Я Раббем, тәннәренә сихәт бир, җаннарына тынычлык, малларына бәрәкәт, араларына фәт-мәхәббәт биреп, җирдән килә торган, күктән иңә торган бәла-казалардан сакла. Дөнья ахирәт сөенеченә ирешергә һәм дөнья ахирәт кайгы-хәсрәтеннән имин булуны да үзләренә насыйп әйлә. Һәр барчабызга да сүнмәс иман, гүзәл әхлак, шөкер итүче калеб, зикер итүче тел, гамәл гыйбадәтле гомерләр, Ике дөньяның рәхәтен, рәхмәтен, шәфәгатен насыйп әйләсәң иде. Әмин, әмин, әмин. Бисмиллахи рахмани рахим. Әлхамдулиллахи раббил аләмин. Вәссалату вәссаламу галя расулина Мухаммади ва галя алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Аллаһумма раббана раббана тәкаббал минна иннәкә антас самигул галим. Ва туб галәйна я мәүләнә иннәкә антат тәввабур рахим. Рабби җгални мукимас салати ва мин зуррияти раббана ва тәкаббал дуа. Rabbena gfirli ve li velideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisabe. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azabennar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Allah.